Hiç de көңелем ачылмаслык эчем пошса. Үземне күрә алмыйча рухым төшсә. Җафа чиксәм, йөдә бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңла хәсрәт килеп алмаш-алмаш. Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш. Күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса, хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем була минем юл күрсәтүче йолдызым. Сөйли башлыйм бу дөньяның ваклыкларын. Ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем. Җиңеләнәм, моңсулансам мин шул чакта, рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, өмет берлән карый башлыйм булачакка. Кадерле дуслар, мин яңа гына Габдулла Тукайның Китап дигән шигырен укып киттем. Габдулла Тукай халкыбызның сөекле улы. Быел җәмәгатьчелек, бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребез, татар дөньясы Габдулла Тукайның 130 еллыгын бәйрәм итәчәк. Шул уңайдан без Тукайлы халык дигән яңа сәхифә ачып җибәрәбез. Һәм безнең һәрбер сәхифәбездә Габдулла Тукайның шигырьләре һәм аңа багышланган шигырьләр яңгырар. Әйдәгез, хәерле сәгатьтә.